Казанда сөйләшәбез татарча. Бүген төзү материаллары кибетте. Ремонттан калган материалларны кире илтәбез. Исәнмесез, татарча сөйләшәсезме? Ярыймы? Нәрсә? Э, сезне төшерсәм ярыймы үземнең канал өчен? Нинди канал? Татар телендә алып барам анда. Ярыймы? Ярыймы? Төшерегез. Рәхмәт. Э, ремонттан соң ике плинтус калды. Сезнең чек бармы? Чек, чек бар, әйе. Сезнең карта бармы? Юк. Түләнгән. А, Телефон а, белән ка- түләдегезме? Туктагыз әле. А, әйе, әйе, бар, бар, карта бар. Чекны үземдә калдырам. Әйе, калдырыгыз, миңа кирәкми. Исемегез ничек? Люция? Люция. Сезнеңме бейджик бу? Әйе. Минеке. Кемнеке булсын. Ярар. Мин дә начар сөйләшәм. Менә шуңа шулай, күрә мин дә- әз генә. Мин үзем начар сөйләшәм. Менә Казанда туган, Казанда үскән, шулай. Онытабыз. Әйе, 390 сум возвратка була. әйе. Очень плохо говорю по-татарски. Ярар, ярар, булсын. Сез дә Казаннанмы? Юк, мин Зәйдән килдем. Авылга кайтканда гына әби белән сөйләшә идем. Алай, ну, как бы, в жизни кирәкми иде. Әйе, әйе, шулай. Мин үзем бала чакта гына сөйләштем, шуңа күрә хәзер мин тотындым инде әзрәк. Өйрәнергә. Булдымы? Ярар, сезгә бик зур рәхмәт. Сезгә рәхмәт. Татар телендә җавап биргән өчен. Ярар, сау, исән сау булыгыз. Хәерле көннәр.